Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Хәрби операциянең экипировкасын, аптечканы, шулай ук пилотсыз очу аппараты симуляторын күрсәттеләр. Ярчалыда контракт буенча хәрби хезмәткә сайлап алу мобиль пункты җәелдерелде. Шәһәр тарихына чолы предприятиеләре казанышларына автогигантка чыгарыла торган техника, Салават Фатхетдинов һәм Сергей Лазарев чыгышлары чолы 2 юбилей датасын билгеләп үтте. Ярчалда контракт буенча хәрби хезмәткә сайлап алу мобиль пункты җәелдерелде. Ул майданда урнашты һәм бер көн эшләде. Чолларга һәм шәһәр кунакларына махсус хәрби операциянең экипировкасын, аптечканы, шулай ук пилотсыз очу аппараты симуляторын күрсәттеләр. Анда теләгән һәркем үзен оператор ролендә сынап карый алды. Барлык нечкәлекләр безнең алдагы материалда. Кален кушаматлы хәрби хезмәткәр Санкт-Петербургтан ул 12 ел хукук саклау органнары хезмәткәре булып эшләгән. Агымдагы елның июлендә Россия оборона министрлыгы белән хәрби хезмәткә контракт имзалый. Аның сүзләренчә сәбәпләре берничә: ватанны саклау һәм алгы сызыкта булган дусларына ярдәм итү. Родные поддержали, родные здесь, в принципе, понимают, какая обстановка в России сейчас происходит, и это, считаю, правильный шаг любого мужчины, молодого человека защищать Родину. Бойцы, все готовы. Шулай ук чолы халкына һәм шәһәр кунакларына симуляторда шөгыльләнү мөмкинлеге бирелде. Сүз уңайыннан республикада БПЛА операторы булырга теләүчеләрне җыю бара. Минимальные сроки контракта 1 год. Гражданин, обратившийся и поступивший на военную службу по контракту в войска беспилотных систем, проходит обучение от 1,5 до 3 месяцев. Россия оборона министрлыгы белән контрактны шәһәрнең хәрби комиссариатларында да төзергә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Шәһәр тарихына чолы предприятиеләре казанышларына һәм Татарстан горурлыгына багышланган экспозицияләр күргәзмәсе, автогиганта чыгарыла торган техника, майданда театральләштерелгән тамаша, чолы 2 юбилей датасын билгеләп үтте. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов бәйрәмнең мактаулы кунагы булды. Тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. Бәйрәм кунакларын татар традицияләренә хас булган җырлар, биюләр һәм милли сый-нигъмәтләр белән каршы алдылар. Төп бәйрәм чаралары Яр буе паркы майданы янында узды. Республика рәисе делегация белән бергә Камада шәһәр үсешенең тарихын һәм заманча перспективаларын яктыртучы күргәзмә экспозициясын, шулай ук Чаллының төп предприятиеләре стендларын карады. Первый автомобиль спортивный в 1988 году принял участие в Польше, в ралли и занял 2-е место. Майданга кіру юлында автогигантның динамик экспозициясы җәелдерелде. Беренче буын К1-нан югары технологиялы К5-ка кадәр 30-дан артык автомобиль инновацион модельләрнең берсенә КАМАЗ иярле тракторда Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм КАМАЗның генераль директоры Сергей Кагугин автографлар калдырдылар. Шулай ук һәр теләгән кеше хәрби һәм сугыштан соң юллардагы техника белән таныша алды. Бушин кыр кухнясы да, легендар 45-ле пушкасы макеты да, хәрби мотоцикллар һәм башкалар. Это вот Катюша, в народе говоря, машина Студебекер, установка БМ-13Н 43-го года. Бәйрәм кунакларын дәрәҗәле кунаклар котлады. Әзерләр сезне чын күңелдән бүгенге зур тантана Ярчаллы шәһәренә 400 ел юбилей уңаеннан чын күңелдән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, киләчәктә дә Ярчаллысы гөрләп торсын. Үзегез исән сау булыгыз, алга таба барабыз, бергә булыйк. Особые слова благодарности нашим многоуважаемым ветеранам, первостроителям города и КАМАЗа и всем, кто выбрал набережные Челны местом для жизни и вложил свою душу в наш город. Дорогие челнинцы, многоуважаемые гости, дорогие друзья, поздравляю вас всех с праздником. Пусть наш общий дом остается городом смелых идей, крепких семей и новых побед. Рәсми өлеш азагында Рөстәм Миңнеханов 11 авылга күренекле казанышлары өчен дәүләт бүләкләре тапшырды. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Шәһәрдә киң кылыч белән 2 юбилей датасы узды. Бәйрәмнең иң югары ноктасы татар һәм Россия эстрадасы йолдызлары Салават Фатхетдинов һәм Сергей Лазарев чыгышы булды. Бәйрәмнең якты кадрлары безнең төшерү объективына да эләкте.
Майданда olma төшерлектә урыны юк иде. Кичке концерт программасын Россиянең атказанган Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават Фатхетдинов ачып җибәрде. Артист өчен Ярчал икенче туган шәһәре Чалда ул күп еллар яшәде һәм иҗат итте. Салават Фатхетдинов чыгышыннан соң Татарстанда аеруча да Чаллыда иң бәхетле кешеләр яши дип ассызыклады. Бу минем туган шәһәрем. Бу безнең кешеләр бу шәһәр. Мин аңа мәхәббәтем бер кашын сүрелми. Мин тамашачыларны, яшәүчеләрне барысын яратам. Сезонбыздан узун бәхетле гомерләр насыйп булсын барыбызга да. Кичке концерт программасы 100 меңнән артык тамашачыны җыйды. Аларның һәр кайсы Россия йолдызы Сергей Лазарев чыгышында көтте. Барысы да рәхәтләнеп бийделәр, артистны алкышларга күмеп, аңа кушылып җырладылар. Үз чиратында Сергей Лазарев шулай ук Чаллыны 2 юбилей датасы белән котлады. Как же мне приятно желать всем вам здоровья, счастья, добра, благополучия, всего самого наилучшего. Берегите свой красивый город, берегите друг друга. Сегодня невероятная атмосфера, и пускай немножко сейчас начался дождь, но это ни в коем случае не испортит нашего праздничного настроения, потому что я долго ждал нашей встречи, думаю, что и вы тоже. Кичә бәйрәм салюты белән тәмамланды. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А.